الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җәбер пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түләүдән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Әл-Аграф сүрәсенең 180-нче аятта әйтә: "Валиллахил асмаул хусна". Аллаһ Тәгаләнең ди иң күркәм, иң изге исемнәр ди. Фадгуху биха. Аннары Аллаһ Тәгалә шуннан соң безгә әмер бирә, шул исемнәр белән кулланып, файдаланып дога кылыгыз ди. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итегез ди. Һәм менә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар. Һәм дога кылганда күбесенчә җәмәгать без кулланабыз шул Аллаһ сүзен дип. Я Аллаһ, я Раббым дип әйтәбез. Шуның белән бергә җәмәгать менә бу исемнәрне дә кулланырга кирәк. Бүтән исемнәрне. Мәгънәсен белеп, туры китереп, ул инде доганың теге әсәре, доганың көче күбрәк була. Әгәр дә, мәсәлән, кеше авырып китте икән, сәламәтлек турында сорый икән, әйтергә кирәк, я әш-шафи. Эй, син шифа бирүче, мәсәлән. Әгәр дә инде без шул акча мәсьәләсе алдыбызда тора, әйтергә мөмкин, я раззак, эй, ризыклар бирүче. Һәм менә шулай исемнәрне мәгънәсен туры китереп дога кылсак, доганың нәтиҗәсе Алла бирсә яхшырак була җәмәгать. Шул исемнәрнең берсе Әл-Фәттах. Аллаһ Тәгаләнең исеме бар Әл-Фәттах. Ачучы, ачып бирүче, җиңү, җиңү бирүче дигән мәгънәдә дә бар. Менә бу сүзне тәрҗемә итеп була. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу исемнәрне без кайчан Әл-Фәттах исемнәрне исемен куллана алабыз? Я Фәттах дип әйтеп. Ул инде беренче очрак булырга мөмкин, кайчан безнең юлыбызда бер золымлык очрый. Бер кемдер безгә бер начарлык кылды. Һәм инде шул вакытта Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, я Фәттах, я Раббым, менә шул хәлләрдән чыгу юлларын күрсәт. Шул теге золымлык нәтиҗәләре миңа зыян китермәсен дип. Шундый мәгънәдә дога кылсак, ярый. Һәм Аллаһ Тәгалә Сәбә сүрәсенең 26 аятта әйтә: "Кул яҗмау бәйнәнә раббуна". Аллаһ та әйт аларга ди. Безнең Раббыбыз кыямәт көнендә безнең бөтенебезне җыеп алачак. Сумма яфтаху. Соңыннан ди ачып куя, яфтах. Менә бу фәттах дигән сүз. Сумма яфтаху бәйнәнә. Һәм гаделлек белән безнең арабызда хөкем итәчәк. Бөтен хәлебезне ачып куячак. Бил хакки, хакыйкать белән. Ва хуал фаттахул алим. Һәм бу аятны Аллаһ Тәгалә шундый сүзләр белән бетерә, ул ачучы һәм ул белүче ди. Менә безгә шундый бер авырлык килгәндә тормышка, кемдер бергә золым, кемдер безгә золымлык кылганда, менә Аллаһ Тәгалә белүче бөтен нәрсәне. Һәм Аллаһ Тәгалә яфтаху бәйнәнә, безнең арабызда ди, ул бөтен нәрсәне ачып куячак ди. Шулай ук җәмәгать бу исемне кайчан кулланып була, әгәр дә кеше, мәсәлән, шул тормышта бер авыр хәлдә калса. Менә шундый бер хәл килеп чыкты, теге чыгыш юк кебек. Акча ягыннанмы, шул бүтән бер мәсьәләдә, мәсьәләләрдәме? Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә, Талак сүрәсендә, 2-нче, 3-нче аятләрендә: "Ва ман яттакиллаһа яҗгал лаху махраҗа". Кем Аллаһ Тәгаләгә таквалык күрсәтсә, кем таквалы булса, Яҗгал ләху махраҗа, Аллаһ Тәгалә ул кешегә ди махраҗа, теге бер юлларны ачып күрсәтә. Бер чыгу юлларын күрсәтә Аллаһ Тәгалә, махраҗа дигән сүз. Ва ярзуху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм ул көтмәгән җирдән ди, Аллаһ Тәгалә аңар ризыклар бирәчәк. Бу ризык теге шунда акча да керә һәм бүтән мөмкинчелекләр дә бөтенесе шунда керә. Ла яхтасиб мин хайсу ла яхтасиб ди, теге шиксез, бернинди э, шиксез ризыкны бирәчәк. Ва ма ятаваккал алаллахи фахуа хасбух. Һәм кем дә кем Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек кыла, шул аңар җитә кала ди ул кешегә. Бүтән бер кемгә өмет итмәсә, Аллаһ Тәгаләгә генә өмет итсә, шул кешегә шул нәрсә җитә кала ди. Инналлаха балигу амрихи. Дөреслектә ди, Аллаһ Тәгалә үзенең гамәлләрен теге урынына җиткереп эшләүче ди. Кад җәалаллаху ликулли шәйин кадра. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәнең үзенең тәкъдире бар, үзенең үлчәве бар һәрбер нәрсәнең ди. Шулай ук инде җәмәгать менә бу шулай теге исемне куллана алабыз бер гаделсезлеккә очрасак. Эштәме, каямы, бер шундый гаделсезлек күрәбез дә һәм әйтәбез, я Раббым, я Фәттах, менә шул хәлдә миңа бер теге гаделлеккә ирешергә насыйп ит, мәсәлән. Һәм Әл-Әгъраф сүрәсендә 89-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Раббана фтах бәйнәнә ва бәйнә каумина". Аллаһ Тәгалә безгә догасын өйрәтә. Бер пәйгамбәрнең теге исеменнән Раббана, эй безнең Раббыбыз, фтах ачып куй ди. Бәйнәнә, безнең арабызда ва бәйнә каумина һәм безнең теге халкыбыз арасында. Менә бер халык пәйгамбәргә бер шундый бер гаделсезлек күрсәтте. Ул әйткән сүзенә ышанмады. Аңар зыян китерде. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу очракта әйт, Раббана фтах бәйнәнә. Безнең арабызда ди ачып куй. Хәлләребезне ачып куй ди. Бил хакки Хакыйкать белән, вә анта хайрул фатихин. Һәм ди, син иң хәерле ачып куючы. Син иң хәерле ачып куючы. Аллаһ Тәгалә үзе белүче, кайчан ачырга, ничек ачырга, нинди мәсьәләдә ачырга, Аллаһ Тәгалә үзе белүче. Һәм без менә шул әйтәбез, я Фәттах, эй ачып бирүче, менә шул мәсьәләдә безгә менә ачыклык кер дип. Һәм Тин сүрәсенең 80-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әләйсаллаху би әхкамил хакимин". Аллаһ Тәгалә ди, ул бөтен нәрсәне хөкем итүче. Иң хәерле хөкем итүче. Һәм менә бу исем турында җәмәгать, шулай ук ислам галимнәре әйтәләр, менә бу исем бигрәк тә ярдәм итә кайчан? Кайчан кешеләр арасында теге фитнәләр, шундый бер сынаулар килеп чыга. Чөнки Әл-Фатих дигән сүзне аның бер мәгънәсе шул җиңү. Изә җаа насруллахи вәл фатх. Сезгә шул авыр вакытта нәсер, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме вәл фатих һәм җиңүе килсә ди Аллаһ Тәгалә Наср сүрәсенең беренче аяттә. Һәм менә безнең җәмәгать шул 1091 19